Selam dostlarım, matırlarım. Tatar degan proyektimiz devam ete. Bugün proyektda men sizga Almat Malay Rafis Kamalov turida söyleyecekmin. Hem aning Tatarcha planshet degan proyekti turida. Bir qiziq bo'lacak. Milliy temaga aylanib qo'yib, o'yinchiq kibitine kirganingiz bormi? Kishtalar sig'ilib tura. Monster High, Furby, Ninja. Eriksizdan o'ylanasың. Bizning Shurali, Amine, Mirov Botirlar qo'ya. Boqsang, nanilar ularni bilmaydi. Chunki bunday o'yinchiqlarni kunduz shira yondirib izlasang da topam deymi. Sir tugul naq mana Soboy o'yinchiq osha сөйлем tilini komillashtira, zo'r dunyoni tanib bile. Nega bu ishda ona Tatar o'yinchiqlari yordam etmaysan? Tatariston kibitlarida Tatar o'yinchiqlarini izlab topmag'ach, Oygul Badreddinova ni uchun bo'sh bozorga birovning da o'z produksiyasini taqdim etmagini ochiqladi. 4 yaşlık Zamira bilen 2 yaşlık Kamila Lego şahar jiya. Bu onlarning yaratgan o'yinchiqlari. Tatar gailesinde Tatarcha gına сөйләшәләр, әмма milli тәрбиядә bu gına җитми дияниләре. Рус сүзләрен кыстырырга яраталар. Садикта нинди o'yinchiqлар белән уйныйсыз? Кукла белән. Кукла белән. Ә нинди куклалар бар? Большие и маленькие. Нәрсәдер җитеп бетмәй. Татар уенчыклары булса, мин бик шат булыр идем. Biz инде аларны алырык балаларга әзрәк татар телен яхшырак өйрәтергә. Бу татар уенчыгы дип әйтеп булмый инде уенчыкларны. Анда уенчыклар юктыр миңа калса. Bu шуннан да шулаймы? Татар уенчыкларына кытлык бармы? Моны ачыклар өчен без Казанның иң зур уенчык кибетләренең берсенә, тылсымлы балачак дөньясына юл тоттык. Уф, нәрсәгенә юк, машиналар, роботлар, автоматлар, әмма татар курчаклары күренми. Руслар һәм чит илнекеләр бар, мәсәлән, менә Шарлотта, Маша, Любаша да бар. Бәлки татар уенчыгына сорау юктыр, сатып алучыларның үзенә сорау. Уен оша иретергә кирәк. Мин андый уенчыклар үзебезнең националь уенчыклар күргәнем юк. Әлбәттә кирәк. Түгел урысча теге уенчыклар ниләр. Димәк, ихтыяҗ бар. Ахыркы вакытта чыннан да татар уенчыкларына татар милләте символикалы курчакларның примеры, татар азбукасына, алифбасына кызыксыну бар. Товар белгечләре һәм менеджерларга да мөрәҗәгать иткәннәр. Без аны җиткердек, көтеп торабыз инде алардан җавап. Мин бу репортаж белән килешәм. Чыннан да безнең татар дөньясында татар уенчыклары бик әз, юк та дисәң дә була. Шуңа да карамастан, Рәфис Камаловның хыялы тормышка ашты. Ничек икәнен видеода карагыз. Я хотел представить вам заключительный проект сегодняшней защиты. Это команда Альметьевска «Саншайн». Добрый вечер, уважаемые гости и участники мероприятия. Мы представляем проект «Татарская интерактивная азбука». В настоящее время в Татарстане очень сложно найти игрушки, озвученные на татарском языке, особенно образовательного и развивающего характера. Это является одной из причин снижения уровня владения родным языком у детей. Наш продукт предназначен для игрового обучения татарскому языку. Азбука выполнена в виде игрушечного планшета и может воспроизводить названия букв, цифр, цветов, а также слова и стихи. Для проверки изученного материала присутствует режим экзамен. Главным рынком сбыта является наша республика, а также города России, в которых проживают татары. По статистике, на сегодняшний день в России проживает более 400 тысяч детей татар. Потенциальный объем рынка ориентируется на 600 миллионов человек. Наша цель – занять 5% данного объема. Возможными конкурентами являются мобильные приложения, а также традиционные детские книги. Однако многие родители стараются оградить своих детей от мобильных устройств и зачастую не готовы доверить дорогие гаджеты своим детям. Что касается традиционных книг, то ребенок не может обучаться без помощи взрослых. Главное преимущество нашей игрушки – это возможность самостоятельного обучения в процессе игры. Эта игрушка является нашим авторским произведением. Нам помогли его разработать казанский комбинат «Зорница» и по нашему проекту. Себестоимость игрушки составляет 750 рублей. Оптимальная розничная цена до 1500 рублей.
Доход при реализации партии в 10 тысяч штук может составить до 4 миллионов рублей. В период участия в проекте «Фабрика предпринимательства» нами изготовлен тестовый образец игрушки, нами получен положительный отзыв от руководителя фонда «Солят», от руководителя национального отдела управления образования города Альметьевск, от руководителя Альметьевского отделения исполкома Всемирного конгресса татар, а также некоторых педагогов. Наши планы на 2017 год – это реализовать игрушки в количестве 10 тысяч штук, а также перевести нашу азбуку еще на 3 дополнительных языка. И для успешной реализации нашего проекта нам необходима поддержка государства в анонсировании выхода игрушки. Проект подготовили Рафис Камалов и Игорь Камалов при наставничестве президента Союза торгово-промышленной палаты Рустама Альбертовича Латыпова. Спасибо за внимание. Сәлам, достым. Әйдә әле бергә укырга һәм санарга өйрәник. А, Ә, Б, кыска И, К. Калынлык билгесе. I, U, N. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Әйдә әле тешләр исемнәрен һәм һәрбер хәрефкә туры килгән сүзләрне өйрәник. Кызыл, сары, зәңгәр, көрән, ал, ак. Ракета, суган, төлке, учак, үрдәк, алъяпкыч, щотка, шалкан, шана, ваза. Әйдә әле шигырьләр өйрәник. Әтисенә Әминә тәмле әйрән китерә. Әлбәттә, әтисе әйрәнне тиз-тиз эчеп бетерә. Үбәдән тамчы тама, тынычланмый, тып-татып. Тиздән ташны тишеп чыга, булмый аны туктатып. Мендәргә менеп утырган безнең ялкау мәчебез. Тышкан тотарга теләми, инде хәзер нишләрбез? Өйдә бүген зур бәйрәм, өстәл өстендә әйрән, очпочмаклар һәм бәлеш, һәркемгә тияр өлеш. Дөя рәсеме ясаган дәфтәренә Данияр, инде хәзер укытучы малайга бишле куяр. Тикшереп карыйк әле үзеңне, яхшылап өйрәнгәнсең микән? Хәрефен тап. Бигрәк уңгансың икән. Йылан сүзе нинди хәрефтән башлана? Дөрес, афәрин. Өчле санын табып кара әле, яхшырак уйлап кара әле. Өчле санын табып кара әле, хата җибәрдең дустым. Өчле санын табып кара әле, юк шул, әйдә әле башка сорауга җавап биреп кара. Көрән төсне табып кара әле, булдырасың дустым. Сау бул дустым. Ахырдан нәрсә дип әйтәсем килә? Рәфис, татарча планшет проектың өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге видеодан соң инде аны күбрәк кеше белер дип уйлыйм. Файдаланыр, сатып алырлар дип уйлыйм. Син бик зур эш эшләдең. Ул нинди авыр эш икән мин генә беләмдер инде. Һәм туганнарың, дусларың. Рәхмәт видео язмаларың өчен. Сезгә дусларым, матурларым, рәхмәт караган өчен. Бик зур рәхмәт. Алда да шундый кызыклы татар проектларын ишетәсегез килсә, язылыгыз һәм дусларыгызга сөйләгез.